Hayırlı gün, hürmetli kollegalar. Salavat Köprü redakциясы tarafından neşr etilgen bu alar kitaplarını təqdim etüş arasından bağışlanan matbuat konferensiyasını başlap jiberебez. Ham bizning bugungi spikerlar. Şamil Muhammadullah Sadıkov, Tat Media Akционерлар Jamg'iyati general direktori, Zilazin Nurqızı Fayzullina, Salavat Köprü ham Savantu jurnallari bosh muharriri, proyektlar avtori, Gülnaz Mentahir kızı Safiulina, Qozon shahri Sovet rayonining tatar tilinde terbiye bilim berüşü 415 Boğalar Bakşası Municipal Avtonomiyeli Mektepkeşe Bilim Учреждениесі үлкен тәрбиешісі һәм Гүлнара Фәрит кызы Хайдарова Салават Көпір журналының әдеби мөхәррире һәм әлеге китапларының авторы. Шамил Мөхәммәтович, иң беренче булып сүз сезгә кыскача гына бу мәгъни өчен китап чыгару эшенә алындыгыз һәм бүгенге көндә алар чыннан да менә актуальмы, бу алар өчен кирәкле, файдалымы? Hayırlı gün kollegalar. Elbette bugün günde birinci sebep indi bizden Salavat Köprü redakциясы bik zor iş alıp bara. Zor ko'lamda ma'lumot, bazı materiallar jıyıldı. Biz indi mene sizdik jurnallar alar bir oylık qana tugul hazır ko'pchilik jurnallar alar uzun ömürlü. Çünkü alar aktuallikni jo'altmaylar. Alar misal üçün sentyabr ayı deb chiqsa da ol jurnal аны yıl davrında kullanırga, okurga mümkün o'zini aktualligini jo'altmaydi. Şuna göre mesela bir sebep buldu. İkincisi indi bu jıyılgan материалларны туплап ятугына ярамый, biz аны кириден нидер яңа дөнья биреп, яңа дөньяга чыгарга булдык. Һәм өченче бик мөһим әйбер, хәзерге балачага, әлбәттә интернет заманы булса да, ләкин дөньяны тану, хәреф өйрәнү, дөньяны өйрәнү ул китап белән бәрабәр бара. Безнең күпчелек менә гаиләсе булган кешеләр беләдер инде, балачага бәрабәр ул китапны әле куллана. Шул беренче, икенче класска кадәр балалар актив рәвештә китап укыйлар, кулланалар, әлбәттә, соңрак вакытта интернет белән кызыксынсалар. Бу периодта дөньяны тану татар телендә булса, аның телгә мәхәббәте, телене өйрәнергә теләкләре күбрәк булачак. Шуңа күрә безнең ниятебез күп итеп төрле, файдалы, теге уйнар өчен генә түгел, дөньяны таныр өчен, мәгълүмат белдерер өчен, тел өйрәнер өчен, хәреф өйрәнер өчен, табигать, көн күреш әйберләрен өйрәнер өчен 10дән артык китаплар әзерләдек. Күпчелегин аларны чыкты дагын. Алда Алла берсе планда тагын әле бу эшне зурайтырга актив рәвештә эш бара. Нәтиҗәләре яхшы. Иң мөһиме тагын бер мизгел онытканмын. Бу күпчелек китаплар ул интерактив. Аларны кулланыр өчен телефон белән ачырга мөмкин, аларны аның видеосын карарга мөмкин. Бу бик заманча һәм бу форматта китаплар менә алар әле моңа кадәр татар телендә андый китаплар юк иде. Менә Салават Көпре редакциясы тарафыннан беренче тапкыр татар телендә интерактив китаплар эшләнә башлады. Бик зур рәхмәт. Зилә, сүз сиңа. Гомумән бүгенге көндә барлыгы ничә китап инде чыкты? Ничәне чыгарга планлаштырасыз һәм аларны кайдан сатып алу мөмкинлеге бар? Хәерле көн, исәнмесез. Әлеге эш ярты ел элек башланды, нибары. Һәм әлеге менә вакыт менә бу дәвердә 10 китап әзерләнде басмага. Шуның 8-е минем алдымда, каршымда, инде сатуда да бар. Икесе әле нәшрият йортында басылады һәм тиздән менә бер ай эчендә безнең серияларны тулыландырачак. Иң элек һәм менә бу тәкъдим итүдә инде күптән булырга тиеш булгандыр. Чөнки китаплар чыга бара, без аларны эшли барабыз һәм һаман үз кайзаныбызда кайныйбыз. Җиткерергә вакытыбыз җитми дип әйтсәм дә дөрес булыр. Ләкин бик күп кешеләр инде менә бу Күңелле Алифба дигән китапны күрделәр, белделәр, таныш аның белән. Мөмкин булса китапның асылы турында да сөйләп китәм, аның авырлыклы моментлары турында да. Күргәнегезчә, тышлыкта Алмаз һәм Зөбәйдә Гараевлар, алар безнең YouTube канал бар, Күңелле Алифба дигән, алар шул каналның алып баручылары. Һәм Татар әлифбасының 39 хәрефен без кызыклы уен рәвешендә төшердек. Әлеге видеолар бик уңышлы. Алар ярдәмендә кечкенә балалар, әти-әниләре белән, тәрбиячеләр, укытучылар белән татар әлифбасы белән танышалар. Ләкин балага карау гына түгел, тотып карау да кирәк. Әти әйтмешле, тешләп, иснәп карау да, име? Шуңа күрә без аны менә шундый матур итеп китапка тупладык. Китабыбыз шундый йомшак, тышлыкта кулга ук рәхәт. Мин аны ничек куллану турында
Гөлназ ханым, сезгә мин күбрәк теоретика, Гөлназ ханым, сез практик. Шуңа күрә ничек итеп балалар белән эшлисез бу китап белән? Интерактивны, язу һәм аның менә мондый матур наклейкалары бар. Моның турында сез тәмләп сөйләрсез дип өметләнәмме? Чөнки дөрестән дә кулына китапны кулга алгач, аның мөмкинлекләре бөтенесе ачылып бетми. Аны әкренләп шиша барасың, бала белән шөгыльләнәгәндә генә аңлашыла. Әлеге көндә китап инде сатуда, ул безнең Татмедиа шопта һәм Казанның барлык маркетплейсларында, танылган маркетплейс сатуда бар. Рәхим итегез, Озон, Marketplace, Яндекс Маркет, Казан Экспресс барсында бар. Сер итеп кенә әйтим, безнең редакциядә 2 тапкыр арзанрак бәядә, шулай ук үз бәясенә бирәбез. Рәхим итегез, редакциядән күпләп алучылар өчен әлбәттә ташламалар каралган. Бу күңелләле турында аның проблемалары турында әле соңрак сөйләп китермен. Гомумән серия белән таныштырырга телим. Менә шундый буяугычлар сериясе чыкты. Күргәнегезчә, алар балаларга якын һәм таныш булган темаларга йорт хайваннары, кыргый хайваннар, Антарктида хайваннары, Африка хайваннары әзерләнә. Димәк, менә бу серияны Африка хайваннары белән без йомгаклаячакбыз. Шулай ук төрле яктан гади генә буяугыч китап түгел, төрле яктан куллана алырлык методик әсбаб дип әйтсәм, нәкъ үзе булыр. Чөнки монда шигырь, рәсем, янында әле кечкенә генә QR код та бар, һәм әлбәттә балаларның иң яраткан наклейкалар шулай ук бирдә. Һәм иң соңгы булып, менә соңгы вакытта, соңгы ай эчендә чыккан менә шундый нәни китаплар, тәмле нәни китаплар, алар шулай ук 4 булачак. Беренче көннән 4-нчесе алай берсе кулга алырмын дип өметләнәм. Анда без Салават күперендә инде басылган һәм зур популярлыкка ирелешкән әкиятләрне кабат татар һәм рус телләрендә бастырдык. Ни өчен кабатлыйбыз үз-үзебезне? Чөнки журналларыбыз бетте, таралып бетте. Журнал чыга бара, аны алып бетереп баралар. Мондый китапларны аны даими рәвештә кабат-кабат кайтып бу әкиятләрне укып була. Моның турында Гөлнара бу әкиятләрнең серләре турында безгә сөйләр. Хәзергә менә шулар. Хыяллар, гомумән ни өчен мин бу эшкә алындым дигәндә, беләсез, минем ачуым чыга. Менә чын күңелдән китап кибетенә чыга керәм икән. Көнләшеп үләм шул рус һәм инглиз һәм Литвада, Эстонияда чыккан китапларга. Чөнки безнең дөрестән дә күп китаплар чыга. Татарстан китап нәшрияты әфәрин эшләрен башкаралар. Юл басма, башка мәгариф вакыт нәшриятләре зур эш башкаралар. Ләкин китаплар саны һәм аларның формалары бүгенге көндәге татар балаларының ихтияҗын канәгатьләндерик түгел. Аз. Шуңа күрә бу китаплар 10 гына түгел, 40-50 булса да аз булыр дип уйлыйм. Әгәр дә без балалар белән татарча сөйләштерергә телибез икән, без аларга менә шул татар журналларын, татар китапларын, татар видеоларын, татар социаль эшләр, татар контентны булдырырга тиеш икән көн кебек ачык үземә, һәм сез дә шулай дип уйлыйсыздыр. Чөнки кич белән рус телендә әкият укыйсың икән, иртә белән ул сиңа добрый утро дип кайтарырга мөмкин. Татарча әкият укып йоклатасың икән балаңны, хәерле иртә ишетергә мөмкинсең икенче көнгә. Шулай итеп әлегә сүземне тәмамлыйм, тагын өстәрмен. Рәхмәт. Гөлназ ханым, сүз сезгә. Менә 415-нче татар телендә белем бирүче балалар бакчасында ничә төркем бүгенге көндә әлеге китап буенча шөгыльләнә. Һәм сез аны нинди форматта кулланасыз? Баланың теге күрсәтеп кенә менә куллану усуллары турында да сөйләп узыгызчы. Хәерле көн. Мин сезгә бүген балалар бакчасы күзлегеннән менә бу китапларның эш дәфтәрләре, эш китаплары дип әйтәбез инде, өстәл китапларының ничек куллану турында сөйләп үтәсем килә. Иң беренче шуны әйтәм, белгәнебезчә, безнең мәктәпкәчә мәгарифнең федераль дәүләт белем бирү стандартлары буенча белем бирү программасының 40%-ын милли төбәк компоненты тәшкил итә. Димәк, без балалар бакчасында 100% белем бирәбез икән, аның 40%-ын вариатив өлешен үзебезнең туган телдә бирергә тиешбез. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк,
балаларга туган телләрендә телнең мәдәниятын, традицияләрне, җирлегебезнең табигатен, гомумән көнкүрешне өйрәтүне туган телдә алып барырга тиешбез. Яңа заман баласына туган телгә кызыксыну уяту бик авыр, зур көч һәм Зилә Зиннуровна әйтеп киткәнчә, күп материал таләп итә. Бу юнәлештә Салават күпере журналы менә шушындый зур эш башланган һәм без беренчеләрдән булып бу журналларны, бу китапларны күргәч күпләп сатып алдык. Һәм безнең балалар бакчасында ничек алып барыла. Бу күңелле әлифба хрестоматия. Хәзер менә күз алдыгызга китерегез. Методик яктан күз алдына караганда балалар бакчасы тематик һәм перспектив планнарга бүленә. Тәрбияче бер атна эчендә бер теманы алып, балаларга төрле яклап шул теманы күрсәтергә тиеш. Һәм моның өчен әлбәттә зур әйтеп биткәнемчә материал кирәк, эш кирәк һәм алдан әзерләнү кирәк. Бу китапны без алганнан соң зурлар һәм уртанчылар төркемендә аваз өйрәнәбез. Беренче битләрендә үк, мәсәлән, А хәрефе дип бирелә ул, әйме? Беренче бите аның төшерелә экранга. Экранда күрсәтәбез. Балалар рәсемне карыйлар. Рәсемдә матур, менә бу картинада дип әйтим инде, матур рәсемнәр күрәләр. Бу рәсемдә А авазы яшерелгән төрле рәсемнәр бар. Тәрбияче бала белән берлектә o рәсемнәрне карап, аның ничә ижектән торуын, мәсәлән, А, Ба, Га, А, Гаш дип билгели, ничә ижектән торуын, шул ижектә ничә аваз барлыгын билгели, һәм сүз башында, сүз уртасында, сүз ахырындагы авазларны шул ук А авазын билгели, мәсәлән, әйме? Шуннан соң алар шигырьне укыйлар, шигырьне анализлыйлар. Һәм А хәрефен өйрәнделәр бит инде, визуаль күрделәр, фонетик яктан ишеттеләр. Икенче битен тәрбияче белән ксерокопия ярдәмендә бөтен балаларга тарата да, балалар бу хәрефләрне сызып, дөрес язу күнекмәләрен булдыралар. Программа буенча балалар бакчасында хәреф өйрәнү дигән нәрсә юк. Шундый сорау килеп туарга мөмкин. Ләкин балалар бакчасында без өйрәнәбез аваз. Авазны күрмичә торып, ишетмичә торып һәм язу күнекмәләрен булдырмыйча торып, балалар аны истә калдыра алмыйлар. Һәм иң мөһиме, без бу күңелле әлифба китабы белән онытмыйк, татар теленә өйрәнәбез. Тәрбияче безнең Казан шәһәрендә, Татарстан Республикасында татар телендә тәрбия белем бирүче балалар бакчалары бик күп. Безнең үзебезнең балалар бакчасы да шушы. Гади балалар бакчасында татар төркемнәре бар. Һәм барлык төркемдә дә татар теле шигырьләре бар. Ягъни татар теле барлык төркемдә дә өйрәнелә. Димәк, бу китаплар барлык төркемдә дә кулланыла алырлык дигән сүзне әйтәсем килә. Кабатлап әйтәм, балалар бакчасында аваз өйрәнелә, ләкин авазны без дөрес язу күнекмәләрен моның белән булдырабыз. Һәм күреп, ишетеп, фонетик яктан һәм язып, без аны истә калдырабыз. Һәм әлбәттә иң отышлы ягы бу китапның башка китаплардан ул күпкә өстенрәк һәм күпкә алдарак, менә шушы инновацион, безне бит инде тоже инновацион технологиялар дип әйтәләр, яңалык дип әйтәләр, яңалык алып керегез дип әйтәләр. Менә шушы видеолар ярдәмендә балалар гомумән ныгыталар бу А авазын. Һәм соңгы кульминацион момент аларга стимул кирәк һәм наклейкалар алып, бөтенесен өйрәнеп бетергәннән соң алар үзләренә бал куялар дип әйтик инде, әйме? Бик кызыклы, бик отышлы китап бу. Һәм тагын соңгы сүзем, алар әле аваз өйрәнеп кенә калмыйча, әгәр видеоларны менә шул QR-код ярдәмендә кереп карасагыз, һәрбер видео ниндидер бер танып белү өлкәсенә багышланган. Мәсәлән, У хәрефендә алар ут, утын, урман кебек сүзләрне өйрәнәләр. Димәк, алар әле У хәрефен өйрәнгән белән берлектә, бу утын, урман, тагын ут сүзләр, ул куркынычсызлык темасын алар ашыгып чыкканнар да, һәм бала, димәк, куркынычсызлык темасында өйрәнә дигән сүз. Алар бер китапта, бер темада төрле яклап ачалар бер теманы. Һәм бу ФГОС таләпләренә искиткеч җавап бирә. Менә дигән интерактив китап. Без бик зур рәхмәт Салават күпердә шундый китап чыгарган өчен һәм киләчәктә һәрбер төркемдә, һәрбер балалар бакчасында бу китап стель китабы булырга тиеш дигән сүздә калабыз.
Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шундый бер сорау туды. Мәгариф министрлыгының бит инде махсус исемлеге бар, алар теге стандартларга кертелгән һәм әлеге китаплар яңадан балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә махсус тәкъдим ителә. Әлеге китап шушы исемлеккә кертелгәнме бүгенге көндә? Менә бик зур аяныч хәл сөйлим сезгә. Менә бу мәсьәлә буенча син сораган Ләйсән нәкъ. Китапны әзерләгәндә без бит күктән дә, айдан да алмадык мәгълүматны. Без аны нәкъ менә шул программаларга нигезләнеп, балаларга һәм тәрбиячеләргә мөмкин кадәр эшләрен җайлаштырыр өчен эшләнелде бу. Бу әйтәм бит, менә реаль баланың көн күрешенә туры килерлек. Һәм без моның уңышлы икәнен күрдек. Һәм мәгариф министрлыгына тәкъдим ясадык. Зинһар өчен мин үзем менә шалтыратып сорадым. Һәрбер балага да түгел, һәрбер тәрбиячегә дә түгел, һәрбер балалар бакчасындагы Татарстанда бер менә шундый китапны булдырыйк әле. Ул күп түгел 2000 якынча балалар бакчасы һәм шуны татар теле укытучысы булса да, үзендә булса да, шуны кулланып һәм копиялар төшереп балалар белән эше итәр идек дигән үземчә изге ният иде. Монда 2000 китап чыгарып, акча эшләп тә байып та булмый. Нәкъ менә тормышны җайлаштыру төп максат. Ләкин миңа мәгариф министры менә урынбасары ничек җавап бирде? Балалар бакчасында хәрефләр өйрәнелми. Һәм мин инде монда журналист та түгел, мөхәррир дә түгел, әни буларак сорау бирдем, кайтардым, әйтем. Минем кызыма 5 яшь. Тиздән ул махсус имтиханнар узып, мәктәпкә керәчәк. Анда аның уку тизлеген һәм язу осталыгын тикшерәчәкләр. Минем көн буе эштә булган әнинең аны язарга да, укырга да өйрәтергә вакытым җитми. Мин өметләнәм, балалар бакчасында аңа менә шул кулларын язуга өйрәтерләр, ниндер авазлар аерырга өйрәтерләр дип өметләнәм. Мин ни эшләргә тиеш дигән сорау бирдем, һәм бу сорауны мин үзем генә түгел, менә меңләгән әти-әниләр исеменнән бирдем. Гафу итегез, программага кертелмәгән әйберне без балаларга балалар бакчасына тәкъдим итә алмыйбыз дигән җавап кайтарды. Шуның белән мәсьәлә ябылды. Әлбәттә, мин әле көрәшәчәкмен. Алла берсә, мөмкин булса, сезнең аша, бәлки дуслар, бу ниятне, теләкне җиткерергә кирәк. Чөнки мин аңлыйм программа, ләкин ул программа тормышка, көн күрешкә яраклы булсын иде. Аңлыйм, балалар дөрестән дә аларга авырдыр, хәрефләр өйрәнү, авазлар өйрәнү турында бара. Менә миңа Гөлназ ханым әйтә, авазларны бит без аны күрергә дә кирәк диешти. Ул бит хәреф буларак та күрсәтергә кирәк. Монда без аны зур итеп күрсәтәбез. Шуңа күрә менә шундый кызганыч хәл. Алга таба Алла берсә без аның шишелеше булыр дип уйлыйбыз һәм безгә түгел, балаларыбыз ягында булыр шишелеш әлеге мәсьәләнең. Демәк, киләчәктә әлеге китап шушы программага кертелер дип Дигән өметтә яшибез. Рәхмәт. Гөлнара, сүз хәзер сезгә. Сез әлеге китапларның авторы буларак, ни өчен нәкъ менә шушы әкиятләр, кайсы әкиятләр сайланды? Димәк, һәрбер китапта әлеге әкият рус һәм татар телендә тәкъдим ителә. Аларның тәрҗемәсен кем ясады? Менә шулар хакында да сөйләп узыгыз. Хәерле көн барыгызга да. Бу әкиятләрне авторы мин генә түгел. Безнең инде редакциядә һәрбер мөхәррир диярлек әкият яза. Мин үзем менә монда Пин исемле пингвин турындагы әкиятнең авторы. Безнең гомумән әкият жанрын сайлаубыз бик узак вакытлардан бирле башланды. Чөнки без 2020 елның июль санында инде журналның форматын үзгәрттек, аны кисмә формада чыгара башладык һәм аны тулысынча кечкенә балаларга адресладык журналыбызны. Балаларга инде безнең иң төп максатыбыз ул нәрсә? Ул татар телендә тирә-як дөнья турында мәгълүмат бирә, шулай бит. Һәм балаларга ул мәгълүматны без әкият жанрына салып бирергә булдык.
Чөнки кичкенәдән мин үзем Биан, Киносутиевның әкиятләрен бик ярата идем. Анда чыннан да ул үзе әкият жанрында кебек, ә үзе танып белү юнәлешендә дә шул әкиятне уку дәвамында, тыңлау дәвамында бала инде бик күп мәгълүмат алырга мөмкин. Һәм безнең бу әкиятләребез дә шундый танып белү юнәлешендә. Һәм әлбәттә инде алар әхлакый, мораль яктан да бик эшләнгән. Чөнки, мәсәлән, монда безнең тиктормас Пин исемле пингвин малае, ул һәрбер кечкенә бала кебек бик кызыксынучан. Аның игътибары җитеп бетми, ләкин кызыксынуы бик зур. Ул балалар бакчасында тәрбияче апасын тыңлаганчы, зәңгәр күккә карап, хыялланып утыруны күпкә өстенрәк күрә. Һәм андагы альбатросны күргәч, минем дә канатларым бар бит, димәк, мин дә оча алам дип, зур бер кар тавыннан сикереп карарга уйлый, ләкин әлбәттә очып китә алмый, мәтәлеп төшә һәм Антарктида дигән бик кызыклы җир буйлап сәяхәткә чыгып китә. Ул сәяхәттә инде үзенә дус таба, менә шундый түлән малаен таба. Аннары алар бергәләп түлән малае белән кар кисәгенә утырып, боз кисәгенә утырып, зур океан буенча сәяхәт итәләр. Касатканы да очраталар. Димәк инде, касатканы да бала белеп калды. Кит белән дә танышалар. Һәм кит һәм альбатрос ярдәме белән кешкә әти-әниләре янына кайтып егылалар. Һәм инде бүтән бер кайчан да үзебез генә ялгыз гына сәяхәткә чыгып китмәбез дип сүз бирәләр һәм тәрбияче апаларын шулай ук тыңларбыз дип инде балаларга да аңлаталар. Димәк, инде без монда ике максатыбызга ирештек. Балаларны танып белү юнәлешендә аларга мәгълүмат бирдек һәм әти-әниләрне тыңларга кирәк, тәрбияче апаны тыңларга кирәк, игътибарлы булырга кирәк, бер кайчан да ялгыз гына юлга чыгып китәргә ярамый дигән балаларга шундый фикердә калдырдык. Ә инде бу китапны ни өчен рус теленә дә тәрҗемә итүебез турында әйтеп китәм, чөнки без инде Салават күпер журналы белән бик күп чараларда катнашабыз, ярминкәләрдә катнашабыз. Һәм шул вакыт рус балалары, рус әти-әниләре дә безнең янга килеп сорыйлар. Сезнең журналларыгыз шул кадәр матур, шул кадәр төрле төстәге рәсемнәр белән бизәлгән, ләкин кызганычка каршы русча бер сүзегез дә юк дип әйтәләр. Һәм инде без аларга да бүләк ясадык, Татарстанда яшәүче рус балалары да укысыннар дип, бу әкиятләрне ике телдә тәкъдим итәргә булдык. Һәм тагын бер максатыбызны да без монда шулай күз уңында тоттык. Журнал бит инде ул безнең барыбер балалар уйнасын, киссен, рәсем ясасын өчен шундый ничек әйтергә инде кулланма материалы да. Ул инде теге җыеп куеп кына аны матур итеп кенә тотып торырга мөмкин түгел. Хәтта кайбер әти-әниләр безнең икешәр сан алдырталар. Берсен җыеп куялар, ә берсен инде кисеп уйнап бетерәләр. Ә менә инде кем инде берәр генә сан алдырта, аларга бу китаплар зур бүләк булыр дип ышанып калабыз. Тәрҗемәсенә килгәндә, без шулай ук Зилә Зиннуровна да без бергәләп тәрҗемә итәбез. Без гомумән безнең командабыз шундый бергәләп эшләргә яратабыз, бер-беребезне редакцияләп, төзәтеп, камилләштереп эшлибез. Димәк, сез редакция китапта җыясыз, тәрҗемә дә итәсез, гомумән универсаллар. Әйе. Шәп. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сораулар. Иң матур сораулар өчен монда иң матур бүләк сораулар бирүчеләргә мин бүләкләр дә бирәчәкмен. Гөлнара автор монда, мин дә монда, шуңа күрә хәтта автограф та куябыз, дуслар. Рәхим итегез, кичкенә кызларга бүләк бәйрәм алдыннан форсаттан файдаланып һәрберегезне кызлар киләсе бәйрәмнәр белән котлыйм. Күңелдә һәр вакыт яз булсын, күгебез аяз булсын. Һәм тагын бер фикер әйтәсем килә сез сораулар уйлаган вакытта. Хөрмәтле Зилә һәм Динара ханым, беләсезме, сугыш бара дөньяда, ә син монда төсле матур китаплар турында сөйләп утырасың дигән сораулар булырга мөмкин. Беләсезме, безнең балалар, алар сәясәттән бик ерак. Аларны кызыксындырмый бик күп мәсьәләләр, ә менә Салават күперенең киләсе салы нинди булачагын, яки әнисе миңа бүген нинди наклейкалы китап алып кайттың дигән сораулар алар өчен актуаль. Шуңа күрә
Без менә бу вазгыятьтә минемчә икеләтә тырышыбрак эшләргә кирәк балалар өчен китаплар да, чаралар да һәм башка әйберләр дә күбрәк булсын, аларны сәяси уеннар берничек тә кагылмасын икән теләктә, балаларыбыз исән-сау, сәламәт булсын дип уйлыйбыз. Хөрмәтле коллегалар, сораулар. Татаринформ. Зилә, менә күңелле әлифба китабы турында сорыйсым килә. Ул китапны гомумән фәнни яктан бәяләмә алдымы ул китап? Фәнни белгечләр аны ничектер үз фикерләрен әйттеләрме, ничектер рекомендация бирделәрме? Шундый сорау. Әйбәт сорау. Беләсезме, безнең гомумән менә шул Татарстаныбызда мәктәпкәчә белем бирү мәсьәләсендә зур гына проблемалар бар. Һәм белгечләр юк диярлек дәрәҗәдә. Ләкин алар берничәү бар. Шулар арасында Кафия апа Закирова. Ул гомумән татар мәктәпкәчә белем бирү методикасын булдырган кеше. Һәм ул безнең якын дустыбыз, һәм киңәшчебез, һәм рецензияле бәя бирүчебез. Шуңа күрә без һәр китапны чыгарганда да аның белән киңәшләшәбез. Күрәсе хәтта менә бу язучыларның рәсемнәрен күрсәттем. Ул хәтта рәсемнәр буенча да фикерен әйтә. Мәсәлән, бу китның күзләре куркыныч, бала куркырга мөмкин дигән, менә шундый да үз теләкләрен җиткерә. Шулай ук менә Гөлназ Минтахировна белән без күргәнегезчә, безнең тәрбиячеләр күрәсезме, нинди акыллы. Гөлназ Минтахирова шулай ук менә төрле юлларын күрсәтә безгә, практикада ничек итеп әлеге китапларны кулланып була. Тагын да әйтим, ул Гөлназ ханым безгә темалар әйтә. Нинди китаплар җитми, нәрсә кирәк, кайсысын тәрбиячеләр русчадан азапланып тәрҗемә итеп утыралар. Рәсемнәрне журналлардан кисеп балаларга күрсәтәләр. Ягъни бу мәсьәләдә кытлык һәм җитми торган әйберләр бик күп. Шулай итеп, Мәгариф министрлыгы тарафыннан шулай ук берничә эксперт карады күңелле әлифбаны. Аларның фамилияларын әйтә алмыйсызмы ул экспертларның? Аңлашылды. Тагын сораулар. Рәхмәт, Шәһри Казан. Хәерле көннәр. Минем инде сорау буларак түгел, чөнки мин туган сорауга өлешчә җавап алдым. Башка балалар бакчасына да менә эләксен өчен нишләргә кирәк дигән сорау туды. Сез сөйләгәндә инде күңелдән нашы китаплар. Һәм сез инде менә әйттегез, Зилә ханым, министрлык белән сөйләшеп карадык дип. Ләкин инде ата-аналар да сезгә бу китапларны менә балалар бакчасына барып ирешсен өчен ярдәм итә ала дип уйлыйм. Шәхсән үземнең тарафтан инде минем балаларым, безнең гаиләбез, сезнең тугры укучыларыгыз һәр китапны, һәр журналны көтеп алабыз һәм мин инде балалар бакчасы белән дә бу юнәлештә теге эш алып барам, үзебез йөри торган, ләкин күбрәк балалар бакчасына ирешсен иде дигәннәр шундый теләк. Бик зур рәхмәт. Һәм инде тагын без менә барыбыз да теге әти-әниләр буларак да күчтәнәч ниндидер тәмле әйбер, анда киндер сюрприз кыстырып алып барырга яратабыз бит. Һәм мин һәр вакыт үземнең танышларыма да әйтәм, менә Салават күпере журналы бүләк итегез, менә шундый буягычларны бүләк итегез дип, менә шушы форматта да теге күбрәк күрсәтү эше алып барсак, һәм инде шушы менә сез әзерләгән китаплар безнең инде чит төбәктәге яшәүче татар балаларына да барып ирешсә, әлбәттә инде ул юнәлештә дә без менә ярдәм итәрбез, әни кешеләр буларак. Тагын да сезнең дә теләп эшлисе килер иде, һәм инде безнең балалар да менә шушы китаплар белән рәхәтләнеп укып, менә сез күрсәткән юнәлеш бик ошады. Мин аны һичшиксез безнең татар теле укытучыларына җиткерәчәкмен, чөнки без барыбер теге элемтәдә торабыз алар белән. Рәхмәт сүзләре генә әйтәсе килә һәм уңышлар сезгә. Менә Динар, сиңа җавап итеп кенә әйтим инде, без үзебез Салават күпере журналы редакциясе, шәхсән үзем һәм Гөлназ Зыядиновна менә утыра без аның белән һәр даим диярлек бер атна эчендә 1-2-3 балалар бакчасына барып кайтабыз. Журнал белән таныштырабыз, YouTube каналларны күрсәтәбез, чөнки бик күп кеше әле QR кодларны укый белми икән, куллана белми икән QR кодларны. Шуны аңлатабыз, китапларны презентациялибез һәм менә синең фикереңне хуплап
әйтәм, чыннан да балаларга туган көнгә менә чупа-чупслар, анда киндер-сюрпризлар таратканчы, безнең китапларны тарату бик күпкә яхшырак һәм берничә балалар бакчасы инде шулай эшли дә башлады. Алар инде әти-әниләре алып таратмый аны, ә менә мәсәлән, тәрбияче алып куя да һәм баланың туган көне булганда аңа нинди дә булса буягыч бүләк итә. Менә алай эшләүчеләр бар. Ие. Һәм тагын районнар белән, чит өлкәләр белән шулай ук Zoom очрашулар оештырып торабыз Zoom аша. Аларга да тәкъдим итәбез. Күпләп заказ ясаучылар бар. Почта аркылы аларга да безнең Әдиләбез җибәреп тора. Әдилә почтадан кайтып керми инде. Тагын сораулар? Алайса мин тагын бер сорау бирәм. Белүемчә, сезнең әле якын арада әлеге китапларның презентациясе шулай ук булачак. Кайчан була һәм кайда килергә мөмкин? Алла бирсә, бәйрәмнәрдән соң 11 март көнне язның бер матур көнендә дип сөйлегәндә Алла бирсәме, сәгать 11-дә үзебездә үк монда беренче катта әдәби кафеда без балалар өчен дип әйтим идем, анда күп сыймый әлбәттә. Балалар өчен кызыклы формада тәкъдим итәбез әлеге китапны. Алып баручылар булачак безнең Алмаз һәм Зөбәйдә Гәрәевлар, һәм аларга балаларга уеннар рәвешендә матур итеп менә бу китапны тәкъдим итү булачак. Рәхим итегез, катнашыгыз, хөрмәтле журналистлар. Тәмле әйберләрдә әзерләдек. Демәк, балалар белән килергә мөмкин. Әйе, балалар белән. Монда нәкъ менә балаларсыз йөрмәгез дип әйтергә мөһимме? Чөнки бunda кызык булачак балаларга, кече яшьтәге балаларга, шул 7-8 яшьтәгеләргә рәхәтләнеп күңел ачабыз, бергәләшеп, берничә сәгать булса да тагын татар даирәсендә кайнаячакбыз. Бик зур рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы, хөрмәтле коллегалар? Булмаган очракта мин Салават күпере һәм Сабантуй редакциясына тагын да күбрәк уңышлар телим. Рәхмәт. Чөнки яңадан бик күп китаплар чыгарасыгыз бар һәм алар үз укучысына барып ирешсен иде. Гөлназ ханым, сезгә шулай ук уңышлар. Шушындый әлеге әсбапны алып күп балалар арасында танытуыгыз һәм шул исәптән ата-аналарга да күрсәтүегез өчен һәм барчагызга да хәерле имин көннәр, якынлашып килүче бәйрәмнәр белән, кызлар.